Түркия урынына Татарстан, Каппадокияга алмашка Питрәш районы. Республикада ішкі туризм юнәлеше бүген ни хәлдә? Курорт илләренең ябылуы халыкны безгә җәлеп итәрме? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмазов Фият исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алдан караган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Безнең белән әле Элемтәдә Уфа шәһәреннән Камил Сиреҗетдинов та булачак. Аның белән әле без аерым сөйләшербез. Иң элек ачыклыйсы килә. Менә узган ел пандемия булды дидек, Руфия ханым. Быел нәрсәләр күтәргә? Без бит инде гадәттә май аенда туризм юнәлеше башланып китә дип әйтәбез. Диге зур маршрутларга халык ул хәтлек күп булмас мөмкин. Әмма туризм нокталарында, гостевой дом диябез инде, шундый авыл өйләргә алар туп-тулы булачак. Бүген дә анда май бәйрәмнәрендә заказлар күптер. Безнең бер районда юк, туризмда катнаша алмый торган. Әмма күп районнарда әзер турпродукт әз диергә була. Алар турында сөйләрбез әле без. Төрле районнарда ничегрәк кабул итәләр? Монда бит төрле программаларда эшләп килә. Гүзәл ханым, менә сез нәрсәләр әйтә аласыз? Нәрсәгә өметләнергә бу ел? Менә без әгәр дә соннарга мөрәҗәгать итсәк, мәсәлән, 2019 елда Татарстанда 3,5 миллион турист кабул иткән булса, узган елда 2 миллионга да җитмәгән иде. Менә бу ел элеккеге соннарга кайтып булырмы сезнеңчә? Бәлки кайтып булмастыр, ләкин якынлашырга була. Чөнки май аендагы ялларга туристлар агымы шактый гына көтелә. Мәсәлән, бөтен май бәйрәмнәре мин эшлим һәм минем коллегаларым да шулай ук эшли. Һәм кунакханәләр дә тулган дигән мәгълүмат. Кунакханәләр дә тулган, кешеләр килә. Һәм менә монда әле бит Төркиянең ябылуы да үзенең эшен эшләгәндер. Менә шуннан да андагы, мәсәлән, гадәттә әйтәләр бит инде, сыйфат ягыннан безнекеләр әле барыбер тартып бетерми. Килешәсезме? Килешәм, кызганычка каршы. Безнең районнарда кирәк туризм уенчыларын берләштерергә. Администрация белән бергә. Менә күп проблемалар бар. Аны берләштерергә кирәк. Эшләргә кирәк. Һәм безнең бу район вәкилләре дә бар, районнардан икән. Айгөл, сез әйтеп китегез әле. Нәрсәләр эшлисез, ниндирәк эшләр алып барыла, нәкъ туристларны җәлеп итү буенча. Һәм без беләбез бит, бу проектта меңдә бер ләззәт дигән. Ул нинди маршрут, ул нәрсәләр кергән анда, халык менә аның турында мәгълүматны белеп бетерми кебек. Сүзне шуннан башласа килә алмас. Безнең инде районның 2030 елга кадәр социаль-икътисади үсеш стратегиясында туризм секторы мөһим бер урынны биләп тора. 2017 елда районда булдырылды махсус координацион совет, аның җитәкчесе инде районыбызның башлыгы Сергей Дмитриевич Дмитриев. Әлеге советның эшенә безнең кертелде ире сәнәгать оешмалары җитәкчеләре. Һәм нәкъ менә алар белән фикерләшкәннән соң булдырылды төбәктә Золотые руки мастеров дип исемләнгән махсус маршрут. Былтыр дәүләт туризм комитеты тәкъдиме белән без кертелдек, нәкъ менә сез әйтеп узган меңдә бер ләззәт программасына һәм уңышлыгына. Нәрсәләр эшлисез, аерым сезнең район? Безнең инде район авыл хуҗалыгы районы гына түгел, сәнәгать оешмаларына бай район. Иң беренче нәүбәттә бу безнең киез итек комбинаты. Гасыр ярымнан артык тарихы бар, һәм инде абыйлы энеле Комаровлар тарафыннан нигез салынган комбинат, легендар комбинат, ни өчен дигәндә, бөек ватан сугышы вакытында нәкъ менә әлеге комбинат ул вакытта инде кызыл текстильчеләр комбинаты иде инде ул, сугышка безнең комбинат тарафыннан 6,5 миллион пар итек реставрацияләнеп озатыла, 1,5 миллион итек басыла һәм шулай ук шуның бәрабәренә безнең сугышчыларыбыз җиңеп чыга әлеге сугышта. Калганнар турында да аннары сөйләрсез әле. Монда бит сезнең аңлашыла, монда күп кенә уңайлыклар бар, ләкин кешеләргә нәрсә тәкъдим ителә? Осган шуннан да кешеләрне нәрсә белән җәлеп итеп була бүген, менә мәсәлән сезнең районга? Менә без Алексейский районында яшибез. Казаннан килгәндә Чулман ярында урнашкан безнең районыбыз, Гүзәл Кама буенда үзебезнең диңгезебез бар дигән сүз иң беренче чиратта. Икенчедән, һөнәрчелек буенча нәфис туку фабрикабыз бар. Ул инде бик күптәннән эшләп килә, һәм анда борынгыдагыча нәкъ шулай итеп тукыйлар әйберләрне, бик күп кенә милли костюмнар, бүтән нәрсәләрдә, бик күп башка әйберләрне дә анда карарга, сатып алырга мөмкин. Аннан соң бездә бит инде Алексейский район химиклар белән бик данлыклы район. Безнең химиклар Арбузов, Бутлеров музейлары бар. Шуннан соң Алексейскийның иң күренекле җире дип әйтер идем мин, изге Болгар җире.
изге Биләр җире бит инде. Биләр җирлегендә тарихи мемориал комплекслар бик күп, анда тарихи музейлар бик күп. Менә шушы музейларны күрсәтеп, изге Биләр җиренең һавасын сулап, без менә шуның белән җәлеп итәр идек. Биләр җире турында белмәгән кеше юктыр инде ул. Менә сездә, Минзилә ханым, нәрсәләр бар, нәрсәләр эшләнә, һәм шулай ук нәрсә белән җәлеп итәсез үзегезнең районга? Безнең инде Мамадыш шәһәре иң зур шәһәрләрнең берсе Татарстан Республикасында, һәм инде иң төп җәлеп иткәне инде ул безнең шулай ук Чулман белән Нократ елгасы ага безнең районда гына күрергә була аларның бергә кушылган урынын. Аннан соң инде әйтеп китәс килә, шулай ук шәһәребез бик тарихи, мәдәни яткә бай. Аннан соң инде 1001 ләззәт дигән тур буенча безнең ул башлана. Иң беренче 10нчы гасыр ахыры, 11нче гасыр башында төзелгән Кирмәнчек шәһәрендә. Ул шәһәрдә шулай ук безнең изгеләр чишмәсе бар. Туристлар инде бик теләп ул чишмәдәге суларны алып, суларны эчеп, күзләре күрсен дип, менә шуның белән башланып китә. Мондый риваятлар, әле легендалар да легендаларга бик бай шәһәр дип әйтергә була. Яннарсын шунда әйтәс килә. Безнең шәһәр инде бренды булып тора. Мамадыш второй Париж, ишеткәнегез бардыр инде. Мамадыш через Париж дигән брендыбыз йөри. Безнең инде Эйфелевый башнябыз бар. Бәлки шуларга менә басым ясарга кирәктер, һәм без әле Камил әфәндегә сүзне бирик. Менә сез ниндирәк эш башкарасыз? Чыннан да без әйтәбез, менә күбрәк Мәскәү, шулдук Санкт-Петербургтан, Түбән Новгородлардан килә дип. Менә күрше республикаларда халыкны нәкъ менә Татарстанга җәлеп итү буенча нинди эш алып барыла? Һәм чыннан да барырга теләүчеләр күпме бүген? Хәерле көннәр, хәерле кичләр, җәмәгать, Татарстан халкы, коллегалар. Чыннан әйткәндә, без ичке туризм белән шөгыльләнәбез инде байтак кына. 2007 елдан башлаган идек. Бу үзебезнең кешеләргә файдалы эшебезне, һәм дә инде хәзерге көндә безнең компаниябызда һәм Казанга маршрутлар да бик пользуется спросом. Спросом пользуется, поэтому нәрсә әйтәсе килә. Менә былтыргы елны күз алдында тотмасак, булай менә чтобы сез аңласын өчен 1 елга 10 мең, 15 меңнән артык турист китерәбез Башкортстаннан. Нәрсә белән җәлеп итәсез? Нәрсәләр тәкъдим ителә аларга? 2007 елда без башлаганда, 1000 еллык өчен Казанны күрергә теләүчеләр арта башлады. 1000 еллык үткәчтән соң. Соңыннан инде 2007дә аквапарк ачылды бит инде. Аквапарк ачылды Казанда, исемен беләсез аның. Һәм дә инде шул аквапаркка килүчеләр бик күп иде. Шул аквапарк өчен килгән яшьләр, аквапарк өчен килгән туристлар экскурсиялар күреп, Кол Шәриф мәчетләрен, соборларны, храмнарны һәм дә тарихи урыннарны, туган авылымны, менә бик яхшы туган авылым, бик матур комплекс бит инде. Шуларны күреп, исләре китеп, тыкланып, соңыннан тагын уже повторно Казанны күрергә, экскурсияларны күрергә бара башладылар. Инде соңрак тора бара Болгар, Зия утравы, Иннополис һәм дә Алабуга шәһәре үзләренә тарта башладылар. Һәм хәзерге көндә инде менә без башлаган булсак, Казан аквапарк программасы буенча хәзер инде безнең 2, 3, 4, 5, 6, 7 көнлек тур маршрутлар бар. Һәм кешеләрнең саны артканнан арта. Май аена күпме кеше? Май аена күп кеше, ләкин теләүчеләр күп булса да, бүтән заявкаларны без ала алмыйбыз, чөнки кунакханәләр уже тулган. Чөнки ул көнне Казанда туристлардан тыш марафоннар да уза, спорт чаралары, һәм инде алдагы даталарга, 9 майларга, 15 майларга, июнь, август айларына бу заявкаларны күчереп, кешеләргә уңайлы даталар тәкъдим итәбез. Кунакханәләр тулган дибез, ләкин менә барыбер кешеләр чит илгә бару ягын карый. Монсы яшерен батырын түгел. Бездә менә шул ук очышлар кыйммәт диләр, мәсәлән, Казанга, хәтта ил эчендә дә шул ук бәягә, мәсәлән, Төркиягә, Мисырга барып очып була диләр. Менә бу проблеманы ничек хәл итәргә? Һәм барыбер туристик ниндидер хезмәт тәкъдим итүче кешеләр, аларның үзләренең чыгымнары да зур бит. Аларга бер яктан менә үзләренең чыгымнарын каплар өчен һәм шул ук вакытта әле кешегә дә кыйммәт булмаган турлар ясау җиңелме бүген? Нәрсә хисабына башкарып буламыны?
Ничек уйлыйсыз? Ой, ул бик җиңел дә түгел. Әле безнең Татарстанда бара шул теге процесс, бәя кую процессы бара гына әле. Аны теге кыйммәтрәк куйсаң кешесез, әле нидә юк теге продвижение диябез дә, ул мәсьәләсе бездә аның дәүләт ярдәме кирәк безнең республикадан. Безнең Кырыйда да аны менә Камил сөйли, Уфалар киләләр Казанга дип. Алар Баулыга да килә, Азнакайга да килә. Тагын икенче районнарга да килә Татарстанда. Әмма аны белә торган кеше әз. Аның платформалары диябез инде теге интернеттан, бөтен күбрәк информация интернеттан. Аның менә шул продвижение мәсьәләсен, шул проблеманы решать итәргә кирәк. Бәлки пиар җитеп бетмиде. Якын җиргә дә барырга була, кыйммәт түгел. Аннан безгә карарга кирәк, Ирактан килә торган туристлар түгел, үзебезнең район, күрше районнар, менә Сабалар шулай йөри башладылар, балык бистәсе килә, Сабага, Сабадан тигендә Баулылар киләләр, каядадыр, бер-берсенә йөри башладылар. Ул арзанрак. Шуңа да бәлки пиар җитеп бетмидер бу очракта. Менә аны мәгълүматны тарату, әле булган әйберне күрсәтә белү, тәкъдим итә белү дә кирәк бит инде. Шул үзенчәлекләрне табып, менә сез әйткән мисал өчен, менә авыл туризмын ничек үстерергә бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыру эчке туризм турында сөйләшәбез. Инде Казан турында аңлашылды. Монда бит әле авыл туризмы да бик мөһим роль уйный. Менә гүзәл, сез Казанда яшмасам экскурсиялар үткәрәсездер. Сезнеңчә, менә шу пиар җитәме һәм Казанны да ул бит инде тарихи шәһәр, 1000 еллыктан артык тарихы бар дибез. Менә нәрсәләр хисабына аның тагында менә бу үзенчәлекләрен арттырып һәм киң җәмәгатьчелеккә таратып була иде икән. Бездә бит күрсәтерлек әйберләр дә күп. Һәм шул ук, мәсәлән, кайбер чит илләрдә читтә торырга мөмкин, әгәр дә без аларның барысына саны китсәк. Чыннан да шулаймы бу? Әйе, Казанда пиар җитәрлек, Казанның пиары. Ләкин Татарстан буенча менә шул реклама, ул җитеп бетми. Беренчелектән нигә сорауга җавап бирәсем килә, нилектән кеше чит илне сайлый? Чөнки безнең сервис әлегә кадәр түбән. Шул ук менә шул Бәдрәф мәсьәләсен алыйкмы? Ансыз туристик маршрут булмый. Бәдрәф бик түбән. Шул ук мәсәлән азык төлек кабул итүе. Ул да әле түбән дәрәҗәдә. Безнең халык чит илнең сервисын белгәч, аның аермасын белә, акча мәсьәләсе шул ук халәттә, шуңа күрә чит илне сайлый. Мәсәлән, авыл маршрутын сайлау өчен минем бер тәкъдимем бар. Килгән туристлар Татарстанга беләләр, безнең игенчелек яхшы үскән, таралган. Аннан соң елгаларда балыклар кайда, сезнең монда балык ашап карарга мөмкин дип сорыйлар. Андый җирләр юк, безнең елгаларда булган балыкны тәкъдим итү. Аннан соң, мәсәлән, безнең Татарстанда бик күп төрле файдалар чирәмнәр үсә. Менә ул сфера бөтенләй 0 дәрәҗәсендә дип әйтимез. Ничек уламыйлар икән моңа? Бу экономик яктан файдалы түгелдер бәлки. Әллә эшләүчеләр табылмый икән? Ничек уйлыйсыз? Белмим, менә ул сфераны үземнән өйрәнеп, курслар узып, башлап җибәрәсем килә. Җәйге 3 айда, мәсәлән, төрле үләннәрне ничек җыярга, алар нинди файда китерә һәм шул ук, мәсәлән, үз кулларың белән ясаган шәйләрне булдыру һәм ул шәйләрне эчү, ул туристларга кызык. Безнең видеоязмада бар, Шамил Галимов, Казан Федераль университеты галиме үз фикерен белдерде. Бергәләп карабызык, аннары дәвам иттеребез. Коронавирус белән чиләүчеләрнең санын карасак, соңгы көннәрдә Россиядә көн сайын генә 8 меңнән артык кеше чирли. Төркиянекен карасак, 50-55 мең һәр көнне. Шуңа күрә кем Төркиягә ял итәргә барырга җыенган кешеләр уйларга тиешләр дип уйлыйм инде мин. Чирләүчеләр саны бик әкрен кими. Ял бит эш түгел ул. Аны генә кичектерергә дә мөмкиндер дип уйлыйм. Инде Төркиянең ябылуы безнең эчке туризмның үстерүгә бик зур йогынты ясар дип уйлап торам. Чөнки менә ябылыр алдыннан гына да официаль цифрларга карасак, Төркиягә 500 меңнән артык кеше путевкалар алган булган инде. Шуларны хәзер кире кайтарачаклар. Ул
турпоток өзі біздің Россия бойынша юнәлсек, ол біздің ішкі туризмнің үстіруіне бек зор ярдам етер деп ойлаймын. Чөнки бүгінгі күнде Россия хөкүмәте ягыннан бу яклап туристларга карата бик яхшы тәкъдимнәр бар. Иң яхшы акчалата күренгән, сизелә торган тәкъдимнәрнең берсе ул инде туристик кэшбэк. Мында туристик кэшбэк турында да әле без сөйләшербез. Мында бит шулык чит телне алсак, диңгез диләр күбесе, бар тик диңгездә ятып ял итүне карыйлар, ләкин бездә бәлки башка үзенчәлекләрне файдаланыргадыр. Шулык бер ара әле авылга китеп, мәсәлән, шәһәрдә торучыларны башка ил вәкилләре булсынмы, авылга алып барып, чын тормышны, мәсәлән, авылда эшләп, анда шулык сез әйткән балык тотуларны ясап, менә күңел ачу кебегрәк. Моны файдаланып буламы бездә? Ничек уйлыйсыз? Бәлки сез әйтерсез. Чыннан да менә сезнең районда эшләп була торган эшме бу? Эшләп була торган эштер дип уйлыйм. Менә безнең Биләр шәһәрлегендә бар страуслар фермасы. Менә анда страуслар, тәвәккышлар, вискышлар, фазаннар, куяннар төрле-төрле. Менә анда зоопарк дип әйтергә була. Менә анда барып бик матур фотоларга да төшеп була. Ниндидер матур җирләрне дә күреп була. Менә бу үзенә бер үзенчәлекле. Аннан соң менә юлда безнең бар тагын Салих Баттал музее. Менә анда кирип чыгып була. Безнең турыбызда кыйммәт түгел. 2200 сумга менә анда экскурсия керә, 2 тапкыр обед ашатыла, 1 тапкыр иртән ашатыла, шунда куныла. Менә кыйммәт тә түгел, һәм бик күп кенә кызыклы материаллар җыеп була. Һәм дә инде әйткәнебезчә, диңгез дә үзе бездә. Менә инде алыштырып булырга дип уйлыйм мин, алыштырып була ала торганбыздыр без аны. Димәк, бәя буенча да монда мәсәлән бер утырып ашау да 2000-гә чыгарга мөмкин. Монда 2000-гә сез нәрсәләр тәкъдим итәсез? Димәк, кешеләр килә. Кешеләр киләләр, біз аларны ашатабыз, каршы алып, аннан соң нәфис туку фабрикасын алып барабыз. Без анда бик күп кенә мастер-классларда күрсәтә алабыз, ул барсы да бушлай. Һәм безнең туган якны өйрәнү музеенда 19000 экспонат бар. Менә шуларны күрсәтә алабыз. Аннан соң без инде аларны Биләргә озатабыз. Биләрдә дә тагын бер экскурсия музейда. Менә шунда монда куну да кергән иде бу. Куну да кергән, 2 тапкыр ашау, обедны 1 тапкыр иртәнге аш. Кукмара районында менә гел нәрсәләр тәкъдим ителә, без әйттек инде, анда заводлар бар, эшли дип. Менә шулай ук кешеләр нәрсәгә игътибар итәргә мөмкин. Сез шулай ук нәрсәләрне үстерергә тырышасыз. Монда бит барып экскурсия гына күрсәтү түгелдер. Тагын нәрсәләр кергән сезнең хезмәтләргә? Инде үпкәләп калмасыннар, киезидик комбинатын әйттек, шулай бит шулай ук металл савыт саба җитештерү заводы, шулай ук инде тегү фабрикасы безнең каралган әлеге тур маршрут кысаларында. Анда кешеләр үзләре дә эшләп карый алам бер нәрсә, менә күрү бер генә хәл бит әле. Эшләп тә карый алалар һәм якыннан килеп әлеге кайнар мичләрдә эрителгән алюминийның махсус савытларга агызылып, шуннан табалар ясау процессын алар инде тамаша кыла ала. Әлбәттә, туган якны өйрәнү музее безнең фабрикант Радыгиннарның йорты булып тора. Әлеге музейга кергәч, үзеңне шул чор кешесе кебек хис итәсең бу беренче көндә. Инде икенче көндә өстәмә опциялар дип әйтәбез. Шулай бит, монда инде нәкъ менә авылга чыгып керү мөмкинлеге бар. Безнең төбәктә гаять бай мәшкәрә авыл җирлеге, бәлки ишеткәнегез бардыр. Нәкъ менә Гүзәл Яхинаның Зөләйха күзләрен ача әсәре буенча эшләнгән фильмда да без әлеге мәшкәрә мәчетен күрәбез. Кино башында име беренче эпизодларында. Сез кинодан димәк файдаланып, моны инде үзегезнең эшчәнлегегездә шулай ук үзенчәлекле. Анда тарихи һәйкәлләре бик күп булмас. Анда безнең Үтәмишевлар, шулай ук мануфактура сәнәгате эшмәкәрләренең төп нигезләре дип әйтик. Шулай бит мәчетләр, зираттагы бик зиннәтле каберлекләр һәм башкалары. Шулай ук актив ял сөючеләр өчен безнең инде данлыклы Горналышкабыз, Медная гора Бакыртау бар. Шулай бит. Әлеге Горналышка безнең кышкы сезонда гына түгел, инде җәйге сезонда да үзенең хезмәтләрен тәкъдим итә. Махсус, менә Руфия ханым әйтеп узды, махсус йорт яллап, рәхәтләнеп ял итәргә мөмкин. Нәкъ менә Горналышка. Бәя буенча ничегрәк? Менә кемнәр күпме түли ала? Менә әгәр дә уртача без бәяне чыгарсак, менә шул ук берничә көнгә килеп, ял көннәренә булсынмы, күпмегә чыгачак туристка? Менә бу 1001 ләззәт программасы буенча гомумән турның бәясен дә әйтеп уздыгыз 2200 сум. Бу беренче көн өчен каралган, бер төн йоклау, 2 көн яшәү. Икенче көнне инде өстәмә опцияларның һәрберсенең үз бәясе бар. Мәшкәрә ул җирлегенә чыгу өчен без экскурсоводның хезмәтләрен түлибез. Бәяләре аның 200 сумнан 500 сумга кадәр, димәк инде бәяләре кулай. Горналышкада гаиләң белән килгән очракта 1800 сумнан, бу инде бер төн 2 көн, шулай ук 1800-дән 5000 сумга кадәр. Бер йортка безнең 8ләп кеше Мамадышта нәрсәләр Мизилә, менә нәрсәләр тагын бар һәм кешеләр килсен өчен. Әйе, сез өстәрсез хәзер. Менә Мизилә сез берик менә тагын Мамадыш үзенчәлекләр турында. Шулай бара, ләкин менә мин сезгә авыл туризмы буенча әйтеп китәсе килә. Бездә дә шулай ук яңа маршрут эшли башлады. Бездә 5 мәдәният
халкы татарлар, руслар, марыйлар, утмуртлар, керәшеннәр яшиләр. Менә шуның буенча бер юлда 5 мәдәният дигән маршрутыбыз бар. Гастроэтнотур дип атыйбыз инде без аны эшләтә башладык. Рекламаларны бирдек, килделәр, ләкин инде шундый ниләр аркасында ул безнең әле бик алга китмәде. Но инде шушы маршрутны алга җибәрәс килә. Без анда гастро булгач инде каршы алалар. Һәр мәдәният үзенең ниндидер бер гореф-гадәтен күрсәтә, үзенең ризыгын тәкъдим итә. Шулай ук анда мастер-класс та үтә һәм үзләренең или бию, или җыр менә шундый күренештә бара. Әле төрле фестивальләр дә уза бит шул. Ризык тәкъдим ителәләр. Аларның әһәмияте нинди бу очракта? Кешеләр бит инде шул ук Болгарга, мәсәлән, барганда, анда башка районнардагы фестивальләргә барганда, әле моңа да бик зур игътибар бирә. Ниндер чара узса, киләләр һәм башкаларын да карый. Менә бит әйтеп китте бит әле Камил әфәнде, аквапаркка килеп, калганнарын да күрәләр. Менә шундый моментлар күпме бездә шул? Ул теге событийный туризм диябез инде без аны Мамадышта кышкы Шона фестивале, анда 20-нче елна международный конгресс авыл яшьләре дә булды. Ул мероприятиегә бөтен кешегә дә барырга кирәк. Аны Казанда да булса бик әйбәт булыр. Ул Мамадышта. Ул бик матур, бик ни. Ул инструмент событийный шундый ниләр, вакыйгалар инде. Вакыйгалар ул туристларны менә булган тур маршрутка ул инструмент күбрәк булсын туристлар дип инде. Аннан Күкмарага гына әйтәсем килгән, Парлыкүл дигән Гарифуллиннар гаилә эко-усадьбалары. Кемнең кунасы килә. Андыйлар күп. Без аларны ел сайын күбрәк чыгарабыз. Мамадашта да, бөтен районның үзенең ничектер почерк. Һәрберсенең үзенең үзенчәлекләре бар. Камил әфәндегә дә сүз бирик әле Уфага. Шуннан да менә Төркия ябылды дибез. Алыштыра алырмы Татарстан җирлеге бу очракта һәм шәһәрләр булсын, район үзәкләре, анда ниндер район үзенчәлек, бәлки ерактагы ниндидер әле кеше белмәгән авыллар, алар тулысынча менә бу бушлыкны тутыра алырмы сезнеңчә? Әллә барыбер Төркиядә ялткан кешеләр алар моңа игътибар итмәсме? Ничек уйлыйсыз? Беренчедән Төркия инде һәр үзенең теге ашышка урыны башка диләр. Һәр илнең, һәр регионның үзенең матурлыгы бар. Хәзер Төркия ябылган икән, без теге ничектер күңелне төшереп утырырга тиеш түгел, чөнки аның сәбәпләре бар. Үзебезнең Россия буенча, үзебезнең илебез Татарстан, Башкортстан буенча mana шул матур урыннарны күрергә һәм дә инде шул возможностьны әлеге вакытта шул любой минусны плюска әйләндерергә тиешбез. Чөнки менә коронавирус пандемияга кадәр менә күпләр Россиядә безнең регионнарда ял итмәгән кешеләр бик күп. Алар чөнки не ценили это. А хәзерге вакытта переоценка определенных ценностей идет. Һәм күп кешеләр менә шул булмаган урыннарда булып аптырайлар. Шуннан да безнең күрерлек, күрсәтерлек урыннар бар икән. Һәм дә шуларны күрергә, йөрергә кирәк диләр. Менә күрүегезчә Россия президенты Владимир Путин послание вакытында да әйтте бит инде. Туризм буенча берничә тапкыр кабатлап әйтте. Яшьләр туризмы, детский туризм, кэшбэк буенча да бик менә бу шулай безнең үзебездә, мәсәлән, йөрү буенча кэшбэк системасы, ул шулай инде күпмедер дәрәҗәдә барыбер кызыксындырып җибәрер. Кызганыч, безнең вакыт әле күп түгел һәм нәтиҗә сорау кирәк. Гүзәл ханым, Татарстандагы туризм үсешенә менә нәрсә таян тасбарга тиеш? Сезнеңчә? Дәүләт ярдәме һәм сервисның күтәрелүе. Безнең, мәсәлән, сервис күрсәтә торган җирдә игътибарлылык җитми, шул сервис күрсәтә торган кешеләрдә һәм бераз көләч йөз. Дөрестән дә шулай. Төркия ябылу безнең эчке туризмны үстерерме, юкмы, моны әлбәттә вакыт күрсәтер. Иң мөһиме сыйфат һәм шартлар да югары дәрәҗәдә булсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.